Поверните налево, на улицу Ташаяк. Siz Taşayak sözünün Uğraşçasını niçin getirdiniz? Niçin tercüme eterdiniz? Kamenная нога? Уйлағыз барып жеткенше. Википедияда Ташаяк каменная чаша дип язылган. Ул борынгы урам, ханнар заманындагы урам. Дөрес илгәре ул башкарак урынында булган. Аяк биредә чаша савыт мәгънәсендә. Шуннан чин аякта ул китайская чаша, китайская посуда мәгънәсендә. Чөнки илгәре Кытайны Чин дәүләте дия иделәр. Шулай ук безнең якта половникны саплы аяк дияләр. Саплы аяк димәктер. Шулай ук безнең якта чәйгә чакырганда бер аяк чәй ичиек дияләр. Биредә нога точно ни при чем. С ноги чая много не выпьешь. А Крым татарлары bir аяка girmek diyeler. Зайти ненадолго мәгънәсендә. Биредә зайти одной ногой булырга да мөмкин, зайти на одну чашечку булырга да мөмкин.